Ислам галимнәре фәндә ике юнәлешкә – астрономия белән математикага аерым игътибар биргәннәр. Астрономия галәмдәге җисемнәрне өйрәнергә һәм фарыз гыйбадәтнең төгәл вакытын билгеләргә мөмкинлек биргән өчен галимнәрне үзенә җәлеп иткән. Әмма математикадан башка дөрес исәп-хисаплар ясау, астрономия таблицаларын аңлау, җирнең үлчәмнәрен ачыклау, кояшның чыгу һәм баю вакытларын билгеләу, ел фасылларының закончалыгын һәм көн озынлыгын хаталарсыз исәпләү мөмкин булмас иде. Әлбәттә инде моны ислам галимнәре дә аңлаган. Шуңа күрә алар математика өлкәсендә аерым тырышлык күрсәткәннәр. Әбу Камил Шуҗак шушы математикларның берсе була. Һәм Әл-Харәзми алгебрага үз исемен бүләк иткән булса, Әбу Камил Шуҗак әлеге фәнне бүгенге торышына якынайтучы була. Хезмәткә карата җаваплы мөнәсәбәте, тырышлыгы һәм бәяләп бетергесез ачышлары ярдәмендә ул тарихка Әбу Камил Шуҗак бине Әсләм бине Мөхәммәд бине Шуҗак әл-Хасиб әл-Мисри булып кирип калган. Исәп-хисап осталыгына ия булган Мисырлы Камил Шуҗак булып. Кызганыч, аның кайчан тууы, бу дөньядан кайчан китүе һәм тормышының беренче еллары хакында төгәл билгеле түгел. Кайбер чыганакларга карасак, ул Каһирәдә Әхмәд бине Толун заманында яшәгән, карап инженеры яки караплар төзүче булган. Шулай ук кайбер чыганаклар аның җирле идарә башлыгы каршында хисапчы булып эшләвен дә күрсәтә. Әмма бу төгәл мәгълүматлар түгел. Һәм аның хезмәтләрен анализласак, ул Әл-Харәзмидән бераз соңрак яшәгән дигән нәтиҗә чыгарга мөмкин. Үз эшләрендә ул Харәзми хезмәтләренә таяна һәм аларны камилләштерә. Ләкин Камил Шуҗак үзен моның белән генә чикләми. Ул тагын да алга китә һәм тиздән мәсьәләләр шишүнең яңа алымнарын ача. Ул беренче дәрәҗә тигезләмәләре, икенче дәрәҗә һәм икенче дәрәҗәдән югарырак булган тигезләмәләр, билгесез элементлы тигезләмәләр, бөтен саннарның шишелешләре кебек мәсьәләләрне хәл итә. Шул рәвешле ул тарихта икенче дәрәҗәдән югарырак тигезләмәнең шишелешен тапкан беренче математик була. Ул үзеннән соң математика һәм алгебрага багышланган 10ннан артык хезмәт калдыра, ә аның иң танылган хезмәте Китап әл-Җәбр вәл-Муқабәлә дип атала. Бу хезмәттә ул иррациональ шишелеш тәкъдим итә. Ягъни икенче дәрәҗәдәге натураль бөтен саннарны куллану ярдәмендә тигезләмәләр шишелеше. Шул рәвешле ул антик грекларның иррациональ саннар турындагы ялгыш фикерен ачып сала. Ул борынгы грек математикларының көчләре җитмәгән геометрик мәсьәләләрне үзе уйлап тапкан махсус ысул ярдәмендә шишә. Әл-Харәзми мәсьәләләрне һәм аларның шишелешен бер генә юл белән күрсәткән. Һәм шул рәвешле билгеле бер механик цикллылык кулланылган. Әбу Камил үз чиратында алгебраны бер үк төрле механик шишелеш итеп түгел, ә киресенчә, киң фикерләү кыры буларак кабул итә. Анда һәр очракта теге яки бу мәсьәләләрне хәл итүгә яңа караш һәм яңа ысуллар таләп ителә. Шуңа күрә ул вакыт-вакыт төрле юллар белән тәҗрибәләр ясап, нәтиҗәдә чыгарга тиешле шишелешне эзли. Әбу Камил Әл-Харәзми белән чагыштырганда, мәсьәләгә тирәнрәк һәм гамәли яктан якын килә торган булган. Ул Әл-Харәзми ысулын антик чор грек математикларының мәсьәләне шишу алымнарын бер бөтенгә җыеп синтезлый алган. Шул рәвешле ул мәсьәләне төрле юллар белән шишергә мөмкин булуын бөтен дөньяга күрсәтә. Аның фикеренчә, алгебра бер генә ысулдан яки карарга бердән-бер юл белән генә якын килүдән тормый, ә төрлелек җыелмасы булып тора. Әбу Камил мөселман математикларының киләсе буынына гына түгел, ә көнбатыш Европа математикларына да йогынты ясый алган. Мәсәлән, урта гасырлар Европасының беренче эре математигы Леонардо Фибоначчи Әбу Камилне үзенең остазы дип атаган. Шуңа күрә Әбу Камил көнбатыш математикларының да укытучысы булган дип әйтергә мөмкин. Киләсе сериядә без сезгә җирнең үлчәмнәрен исәпләп чыгарылган кеше турында сөйләрбез. Сәбит бине Курра. Ислам мәдәниятының алтын гасыры тапшыруында математика, астрономия һәм медицина өлкәсендә эшләгән күренекле тикшеренүчеләрнең тарихын өйрәнегез.